Сәлем, дуслар! Біз бүгін мұнда жиылабыз, мұнда біздің бүгін қалып тапшыру болашақ тизден. Нурбек Батулла келешек, барығызданы біләстір, ұшынды тіке чувак бар бітін, ұшынды бейіп тәйриялі. Әмінәд Нурбек өзізе келіп жетті. Сәлем. Неші қалылады Нурбек? Әйбәт. Мінәд Нурбек, бүгін сенеміда студияға шақырдылар, сен бүгінгі тапшырдан нелер күтесің? Мен нендейдір жылы ихлас аралашу күтем. Нурбек, әгер сен үтә күрмәле булсаң, аны иң беренче чиратта нәрсә өчен кулланыр идең? Мен кызлар артынан күзәтер. Нурбек инде бейіп көрсәтті, бәлкі жырлап та көрсәтіп. Дилләріннән қошсаң әтерләтә шул. Бу иң әйбәт әңгәмә минем ТНВ-дагы. Орта экран, мында шундай мотор каверлар, аларда тагында матуррак урындыклар. Ал барышы ничек хәлләр? Привет. Так. Сәлем, дуслар, менә безнең тамашачылар да килеп җитте. Ничек хәлләр? Кәефләнешек? Алда гөлкәй, монда рәхәт шуны белһә. Алда гөлкәй, монда рәхәт шуны белһә. Студияда хәзер тапшыру башлана. Да барста җыелганнар, Нурбек тә монда алып барышы монда. Менә үзем урынга утырам. Һәм безнең Эфирда калет тапшыруы һәм бездә кунакта бүген оча торган татар Нурбек Батулла. Нурбек Батулла, танылган биюче, хореограф. Казан хореография училищесендә, Петербург консерваториясендә балетмейстерлыкка, аннан соң театр сәнгате академиясендә укый. Иң зур казанышларның берсе Әлиф спектаклендәге роле өчен Алтын битлек театраль премиясе. Хәзер Кореев театрында балетмейстер һәм ирекле иҗатчы. Нурбек, күргәнеңчә монда безнең яшь буын, яшьләр һәм аларның сиңа сораулары бар. Әйдә, Данис. Менә иҗат кешеләре гел гашыйк булучан. Шундый. Әйе. Аны ике төргә бүләр идем. Берсе дәртле гашык булу, ул егет белән кыз арасында була торган мәхәббәт. Икенче төре ул гашык, ул халат. Син ул халатта булсаң, син һәрбер кешене яратасың. Аның җинсенә карамыйча, аның яшенә карамыйча. Хәтта бөҗәкләрне дә, бөҗәк белән бер рәттән кешеләрне дә хәзер миндә ул бар. Яшисең димәк хәзер дәйме? Юк, менә 10 минут элек юк иде, хәзер бар. Хәзер барлыкка килдеме? Гомумән Нурбек, менә синең янында булганда, мин сиңа әйткәндә бар инде гел бисе килә, ничектер рәхәт синең янында. Бәлки син шундый халәттә булгангадыр име? Синең шулай булганы бармы? Менә син белмәгән кеше шундый, син аның янында рәхәт юк. Була. Нәрсәдән икән ул? Бар шундый ачык кешеләр, син аның белән танышасың, ул шулай итеп елмая, кочаклап ала сине, син шаккатасың, һәм аның җылысына бирешмичә мөмкин түгел. Яки син үзеңне ничектер үзеңне 200 итеп тоя башлыйсың ул кеше янында. Әгәр дә ачылмасаң иде? Нишләп ул шундый ачык та, мин нишләп үземә шундый ачык булырга рөхсәт итмим дип, ул шулай итеп ничектер үрнәк күрсәтеп, сине үзенә тартып алып китә. Әйе, булган. Минемчә, бу белән тренинглар белән бәйләдер. Менә без шушы көннәрдә беренче көн элек Нурбекнең Кореев театрына барып тренингын карап кайттык. Психологияга гына таянып эшләгән театр инде ничек үзенең шикләренә барып җитте. Һәм инде ул тамашачыны җәлеп итә алмый, хәтта артистның үзен дә инде ул җәлеп итә алмый. Ихлас театрга мин күңелемнән омтылам әйе. Һәм андый театрны берничек тә ясап булмый тренингсыз. Ул һәр даим, һәр көн тренинг. Тирләгәнче, арганчы. Монда 3 юнәлеш инде: тән, тавыш һәм аң. Тирән итеп сулыш алабыз. Сулыш алганда мин
энергия туплыйм. Сулышны чыгарганда мин иркенәям. Мәсәлән, менә хәзер артистлар йогадан алынган күнекмәләр ясыйлар. Монда тән дә һәм аң да бер юлы. Алар тоташалар. Ниндидер жан тынычлыгы табасың. Менә иң мөһиме шул. Син сәхнәгә үзең булып чыгасың, чиста булып, саф булып чыгасың. Инзиләнең сорауы бар дип күрәм. Сез менә мондай тренингларны актерларга гына үткәрәсегезме? Безнең кебек гади кешеләргә үткәрү теләгегез юкмы? Беренчедән, актерлар да гади кешеләр. Икенчедән, мин андый тренинглар вакыт үткәрәм. Бу юнәлештә әзрәк пауза куярга булдым үзем өчен. Чөнки мин тагы да күбрәк белем тупларга кирәклеген сизәм. Мәсәлән, сезнең алда менә яшь буын 14, 15, 17, 18 яшьлек кешеләр утыра минем алда. Мин сезнең алда тагы да зуррак җаваплылыгым бар. Нурбек абый, менә синең шундый кызыклы бал кырты биюңне караганым бар. Менә безнең өчен хәзер спонтанны гына елан биюен биеп күрсәтә аласыңмы? Мондай әңгәмәдән соң мин сезгә бер нәрсәдә дә баш тарта алмыйм. Менә Данис булышса, Данис музыка. Данис каны эшләргә. Ул менә шул диңгез тавышы чыгарсын, шушы мендәрдән. Әйдә. Мендәрдән диңгез тавышы. Ашыкма, әкрен генә. Менә. Куркыныч хәтта. Безнең турыда эфир бара бит, ничек анда хәлләр, нинди сораулар килде, фәннәр сораулар бирә аласың. Команда турыдан-туры эфирдә. Без Инстаграмда монда сораулар килеп тора. Вот берничәсен әйтеп китим. Нурбек, синең үз-үзеңә ышанмаган чакларың еш буламы? Еш, көн сайын. Көн сайын. Икенче сорау, син тормышка нәрсәгә рәхмәтле? Тормыш булганга. Яшәгәнемә рәхмәтле. Туганыма. Рәхмәт дик тамашачыларыбызга безнең сораулар өчен. Хәзер минем менә сораулар, кыска сораулар бирәсе килә сиңа. Нурбек, әгәр син үтә күрмәле булсаң, аны иң беренче чиратта нәрсә өчен кулланыр идең? Мин кызлар артыннан күзәтер идем. Шәп. Сиңа кемнең фикере мөһим менә синең өчен? Һәм сине кем яралый ала? Любой адекватный кеше дөресен әйтсә, әлбәттә авыр була инде. Әгәр син менә мөмкинлек булса, үзеңнең ничә яшьлек чагыңа кайтып килер идең? 1-2 сәгатькә мәсәлән. Юк, калыр идем шушында. Калыр идең. Хәзер Күрәсең, рәхәт. мин үзең кичкенә вакытта үзем. Юк, хәзер рәхәт. Нурбек, менә кайбер кешеләр 5 елга план төзи име? Ә синең андай бер бармы? Юк, белмим. Сине бүген иң бер чыган мәсьәлә. Ничек Иң бер чыганны, ничек театрны терелтергә? Иң сөендергәне. Безнең яңа директор. Без сезне биюче талантлы шәхес буларак беләбез. Сезгә чит илләрдә эш тәкъдим иткәннәр юкмы? Һәм гомумән чит илләрдә торыр идегезме? Бик актуаль сорау, бик кызыклы сорау. Беренче соравыңа юк, миңа чит илдә эшләргә тәкъдим иткәннәре юк. Миңа калса, минем очракта ул мөмкин түгелдер. Үзең кастингларга йөрмәсәң, үзең эзләмәсәң. Икенче соравың, теләк бармы? Бар. Минем шундый теләк бар, белмим, ул тормышка ашырмы, юкмы? Мин озакка түгел, әйтик, 1 сезонга яки күп булса 2 сезонга, театр кешесе ул сезон белән яши инде. Мин берәр чит ил труппасына барып эшләп кайтыр идем. Әлеге дә баягы менә аннан соң тагы да уртаклашырга
иң актуаль информация җыер өчен. Исегезгә төшерәм, монда безнең туры трансляция бара, интернетта карый аласыз, сораулар җибәрә аласыз. Ничек анда хәлләр, Фәнүр? Менә монда кушылыгыз туры эфирга, Калепнең Instagram каналында, дуслар, үзегезнең бөтен булган сорауларыгызны, теләкләрегезне шунда туры эфирга җибәрә аласыз, һәм без аларны тапшыру барышында Нурбәккә барсында җиткерербез. Хәзер бит бөтен алымнар берләшә, жанрлар, юнәлешләр берләшә торган заман. Менә хәзерге ул заманча бию, ул нәрсә ул? Һәм гомумән биюнең табигате турында. Миңа мәсәлән Пина Баушның театры нигәдер күз алдына килә менә. Ул минем өчен ул мәсәлән рухның ничектер менә тәнне хәрәкәтләндерү кебек. Чын бию менә шундый булырга тиеш. Әсинең ничек? Син фикер кызык миңа. Заманча бию ул шуннан да бик кызык булып чыкты. Мин аны элек аңа ничектер бик тәкәбберлек белән карыйдырым, бик өстән карыйдырым. Имештер менә без классика белән шөгыльләнгәч, балет ул иң бөек бию төре, классик бию ул иң камил бию төре дип дигән фикерне безгә сеңдерделәр. Бию мәктәбендә, училищеда. Һәм мин ул фикер белән бик озак еллар яшәдем. Училищеда 8 ел, 3 ел театрда эшләдем. Шул фикер белән. Менә Петербургка килгәч, бая сөйләгән идем, уйлый башладым гына әле мин. Чынлап та минем күзем ачылды, бу дөрес түгел икән. Алай түгел менә. Әни каян килдең менә ул ник дөрес түгел? Син аны үле икәнен белдем дип укыдым мин интервьюда. Каян белдең? Менә шул ук Пина Баушны карыйсың да. Аны карага. Ул фикер үзгәрдең син. Әйе, ул искиткеч сәнгать, ләкин ул классик түгел. Менә мин беренче укыган вузда, мин аннан киттем. Анда бер укытучы әйтәдер, Пина Бауш ул сәнгать түгел, ул патология дип әйтәдер. Ягъни ул үзенең үз күзлегеннән генә карый. Минем башта ул каршылыклар тудыра башлады, ничек алай? Әйе, әгәр дә классик күзлектән карасаң шулайдыр бәлки. Ләкин бик гел бер күзлектән генә карау ул синең өчен бик файдалы түгел. Ул бик зыянлы. Рабит Батулла улы булу авырмы? Һәм инде авыр булса, авырлыгы нидә? Җиңел булса, җиңеллеге нидә? 16, 17, 18 яшьләрдә мин шикләнә башладым үземнең көчемдә, үземнең булса сәләтемдә, бармы ул юкмы, белмим. Бүтән минем булган әзме күпме уңышларым шул минем әтинең танылган булуы аркасында дип уйлый башладым. Шуңа күрә Петербургка китергә теләкнең берсе дә шул иде, китеп чит җиргә. Анда минем фамилия бер кешегә дә бер нәрсә турында да сөйләми. Үзеңне исбатларга име? Бер яктан кызганыч ки, татар язучысын инде Татарстаннан читтә бик әз кеше белә. Бер яктан кызганыч, икенче яктан минем шартларым башка кешеләр белән бер тигез икәнен мин инандым. Нурбек, бу спектакль шундый шаган иде миңа. Нигә ул бер даһа уйнамый? Мин шул ләззәтләнеп һәм ничектер ирекле булып кайткан идем. Минемчә ул бик күп кешене уятып җибәрде бугай Камал театрының кече сәхнәсендә. Һәм шундый сорау бирәсе килә. Менә син Ержи Гратовскийны әйттең, Рудольф Нуриев. Гомумән син кемнәр нәрсәне рухландыручы тагын кемнәр бар шул кешеләр һәм аларның барысында хас бер сыйфат, кайсы ягы белән алар сине шул кадәр сиңа якын? Хәзер башка килгән иң бурынгысы мине илһамландыручы ул Әбу Галисина. Хәтерлисезме, алар икесе абысы белән Мәгарәгә барып, анда әзерләнеп, анда бер ел шунда яшәп, Әбу Галисина бик илһамландырган мине. Аннан соң шул юнәлештә инде безгә якынрак 20нче гасыр башында яшәгән Георгий Гурджиев дигән шәхесне бәлки кемдер ишеткәне бардыр. Ул шундай мистика белән бәйле, аның кушаматы була учитель танцев, Мирхольд. Әлбәттә, аның изләнүе, алар Станиславский белән бергә башлаган кешеләр, аннан соң аның
канагать булмавы шул психология мәктәбеннән. Ул шул психология мәктәбеннән чыга һәм башка юл таба, биомеханикасын уйлап таба, тәнгә бик нык бәйле. Мир хоть шулай карарга була интернетта бар аның язмалары, эзләнүләре. Әлбәттә, яңадан Гратовскийны әйтәсе килә. Нуриев ул синең өчен шулай ук? Рудольф Нуриев ул инде биюдә һәм ул балачак. Балачакта мин бик аның белән һәм менә бу спектакль Май Нуриев дип атала, име? Бик шәхси спектакль булып Ул мин аннан арыну. Арыну? Чөнки ул менә теге Батулла фамилиясе кебек. Нарсун Нуриевның шәхсе дә бик нык миңа басым ясый башлады. Чөнки мине күргән бер кеше әйтә, син балет белән шөгыльләнәсеңме? Димәк, син икенче Нуриев. Башладым, эш торган татар, бүген эш торган. Син икенче Нуриев булырга тиеш дип. Мин еллар уза барды, мин икенче Нуриев була алмадым. Һәм ул бик авыр, син үзеңне шундый булдыксыз итеп хис итә башлыйсың. Һәм ул хис сиңа алга таба үсәргә комачаулый, син үзеңне нәрсәдер эшли алмаган кеше итеп хис итәсең. Кешеләрнең өметләрен акламаган кеше итеп хис итә башлыйсың. Шуңа күрә мин менә шушы театр сәнгате ярдәмендә, шундый терапия минемчә. Нуриевтан арындыгы. Нурбек, безгә берәү синең турында бер хәл сөйләде һәм сиңа сорау әзерләде. Кем дип уйлыйсың аны? Мин сиңа аннан соң әйтәм, бераз ярдәм итәм. Башта менә үзең кем дип уйлыйсың? Тәбриз. Юк, менә ул шагыйрь. Йолдыз. Әйе. Сәләттә Анапада вакыттамы, ниндидер көньякта, диңгез янында, анда шторм булачак дип хәбәр иткәннәр иде. Һәм әйдәманнар инде иртән безне теге куркынычсызрак ситуациядә калдырыр өчен эвакуация ясарга булдылар. Һәм нишәптер әйдәманнарга Нурбек булышкан янда. Нурбек әле вакытта кичкенә шундый. Ул һәр бүлмәгә кереп шулай чеченцы дип кычкырып йөргән. Безнең өйдә шундый китап бар иде. Аның тышлыгында шундый бер малай ясалган иде, токия кигән. Һәм шундый күшнәй тоткан кулына. Анда ул күшнәй теге кортлы шикләүкләрдән ясалган иде. Һәм ул китапның авторы Рабитави Батулла иде, Батулла киятләре. Һәм мин гел шул малайны Нурбек дип уйлыйдыр идем. Минем өчен менә Нурбек кебек иде нишәптер. Һәм менә сорау шундый. Ул сорау мине гомер буе борчыды. Нурбекнең берәр вакыт шундый күшнәе булды микән, һәм ул шундый күшнәйдә уйный белә микән? Нурбек, ул китапны мин дә бик ярата идем. Мин хәтерим, аның рәсемнәрен карап, аның әкиятләренең дәвамын уйлап утыра идем. Хәзер рәхим итеп сорауга җавап бирсәң. Юк, минем андый әкият буенча ул Өргән дип исем кушканда, Мүбәрәк ул уен коралына. Минем андый Өргәнем булмады. Гәрчә әти чынлап та тишек шикләү күрсә, аңа өреп тавыш чыгара ала иде. Мин алай эшләп караган, минем алай булып чыкмады, ләкин әти чынлап та үзе булдыра ала андый әйберне. Нурбек абый, менә шундый сорау борчый иде. Сез язмышка ышанасызмы? Әллә инде барысы да үзебезнең кулда дип уйлыйсызмы? Миңа калса 50-гә 50 шулайдыр. Миңа калса күп әйбер безнең кулда. Әлбәттә бардыр ниндидер очраклар, ниндидер фаҗигаләр, алар инде безнең кулда түгел. Менә булай көндәлек эштә, безнең тормышыбыз фаҗигасыз нормаль барса, ул очракта миңа калса күп әйбер безнең кулда. Сәгыйть Рамиев дигән шагыйрь бар иде, булган. Тукайның замандашы, театрда уйнаган кеше. Хатын-кызларны уйнаган ул. Ул вакытта бит хатын-кызлар уйламаган театрда. Ирләр уйлаган хатын-кызлар. Аның бер шигыре бар, Таң вакыты дигән. Анда шундый юллар бар аның. Хата ул өмид Алладан.
үлмә татар, ту яңадан, мәгърифәтле анадан. Безнең тапшыру туры эфирда да бара, Фәдүл Михалянда сораулар. Бармы? Безнең туры эфирда әле һаман бара, безнең тапшыруыбыз Инстаграмда. Монда безне кешеләр карыйлар, үзләренең комментарийларын, сорауларын язып торалар. Димәк, мин сорауларга күчәм. Нурбәк, синдә үзеңә ошамаган 3 сыйфатны әйт, һәм ошаганнарын да әйт 3-не. Юк дип әйтә белмим, конструктив түгел мин еш кына. Надан инде әле һаманда. Ошаганы әле һаманда эзләргә тырышу һәм кирәк вакытта җыела алам. Все-таки. Ул да гелдә булмый инде, ләкин бик шундый экстремальный вакытларда үземне кулга ала алам. Рәхмәт. Юк. Киләсе сорау, Нурбәк абый, әгәр дә бию белән шөгыльләнмәсәгез, сез кем булыр идегез? Нәрсә белән шөгыльләнер идегез? Белмим, мин актерлык сәнгате белән шөгыльләнәм. Әз генә бию куючы булып эшлим, әз генә укытучы да булып эшләргә туры килә. Һәм дә безнең 3нче ул сорауда түгел, күбрәк теләк. Нурбәк инде биеп күрсәтте, бәлки җырлап та күрсәтер дигәннәр безнең тамашачылар. Чынлапмы? Яшелдә ширәмнең буйларында япа, кимамык калыфак, аттымы йөри, фәкәт шаулы шул, аттымы йөри, фәкәт шаулы. Минем сөйгән ярны сырасагыз япак, кимамык калыфак, мисыр күгәрченгә ошаулы шул, мисыр күгәрченгә ошаулы. Авызларын үпсәң әй бал татлы япак, кимамык калыфак, билләреннән кошсаң тирләтә шул, билләреннән кошсаң тирләтә. Нинди җыр булды бу? Бу мин тапкан идем бик кирәк булгач, шул театральный академияда укыганда безгә шундый бирим бирделәр. Иң борынгы җыр табырга үзегезнең Татар халкының, диме? Үзегезнең һәр кеше үзенекен инде, кем русныкын, кемдер. Мин изли башладым, интернетта бик аз икән, бик аз борынгылар чынлап та. Каян таптың моны? Әтигә шылтыраттым да, ул әйтә, менә шундый бер пластинка бар ди. Ул шундый йомшак пластинка 57нче елдагы фольклорный экспедициядан язылган. Абдулла Кротов һәм җырчының исеме бабайның. Абдулла Кротов. Ул җырлый микән бу җырны? Юк микән? Әйтә алмыйм, чөнки анда ике бабайны яздырып алганнар, бу мишәр җырлары. Мишәр җырлары. Һәм миңа алар бик ошады. Сез диеталар тотасызмы? Бир өчен һәр вакыт формада булырга кирәк бит. Һәм гомумән сез баллы яратасызмы? Яратам, баллы яратам. Гауга төркеменең җыры искәтше. Яратам, кай вакыт көчем җиткәндә диета тотам, һәр вакыт түгел. Һәр вакыт тотарга көчем җитми. Син бу бисең, сиңа диета кирәкмидер инде? Кирәкме? Белмим, кай вакыт менә организм үзе таләп итә башлый, әлифкә әзерләнгән вакытта. Мин әле ни андый авыр диеталар тотмыйм инде. Да ипи ашамаска тырышам, мәсәлән. Нурбәк,
Менә бу алтын битлек алганнан соң сине бик каты фильмларга чакыра башлаганнар икән. Ә син безгә әйтмичә йөрисең, бу тыйнаклыкмы? Фильмнарга? Фильмларга, әйе. Нинди? Алай артык тыйнаклык кирәкми иде инде. Кайда безнең экранда менә күрсәтигә без эзләп таптык. Сине постерлардан таныдык. Менә бу футбол темасы аңлашыла инде быел. Бу футбол турында фильмда төшүең. Менә Матрицага икенче тапкыр төшүләре синең өчен махсус. Монысы гаҗәп әлбәттә. Илшат Рәхимбай төшермичә кала алмый инде. Нурбек Әсмәт. Алтын амбар. Тегермәнче ролен башкаргансың дип ишеттем. Кашын чыгачак ул экраннарга? Амбар. Менә Алтын амбар фестивалендә катнашачак киләсе елга. Менә син үзең сәхнәдә вакытта, менә спектакльдә булганда, син ни дәрәҗәдә үзең, яки югалтасыңмы үзеңне киресен ничек ул бармы аны сорау бирергә буламы дигән. Әйе, бик авыр сорау. Менә бу сорауны җавап бирү өчен тагы яңадан Гурджиевны искә төшерергә кирәк. Ул әйтә, менә кеше һәр секунд сайын сайлау ясый. Менә килергәме бу тапшырырга, юкмы? Һәм һәр вакыт сайлау ясаганда, анда тормыш дәвам итә параллель дөньяларда. Каядыр менә Нурбек тапшыруга килүдән баш тарткан. Каядыр ул балетка барудан баш тарткан. Кайдадыр ул өйләнмәгән. Кайдадыр ул төрле вариантлар, шиксез вариантлар бар. Һәм анда барсы да мин. Һәм мин актер буларак, кирәк булса анда әйтик аксак, синең персонажың аксак икән, яки ул белмим, ниндидер исәр персонаж икән. Син үзеңнең шул параллель дөньялардагы шул туры килгәнен табасың да, син уйнамыйсың, син үзең буласың. Әйе. Шуңа күрә ул бик авыр сорау. Әти-әни белән мин бер төсле уйныйм, мин мәҗбүр уйнарга. Хатыным белән, балалар белән мин икенче Нурбек буларга мәҗбүр. Мин белмим кайда шуны. Театрда, менә театр ни өчен миңа кызык. Ул сиңа бирә мөмкинлек ул рольләрдән чыгарга барсыннан да. Нурбек, син үзеңне 7-8 ел элек нинди булганыңны хәтерлисеңме? 7-8 ел элек. Хәзер без сиңа оныткан булсаң, күрсәтәбез. Шынлап, ни өчен бийим мин? Менә булай дип мондый бер җавап килде башыма. Җырлый белмәгәнгә бийим мин, мәсәлән. Араб графикасын бездән тартып алулары турында, һәм безгә көчләп кирилл хәрефләре, кириллица хәрефләре бирү турында, һәм шул сәбәпле безнең үз аңыбыз, фикер йөртү ысулыбыз үзгәрү турында. Нормально. Беренчесенә Нурбек хәйрләрдә тапшыруны, икенчесенә манзарада. 7-8 ел үткәчме? Миңа менә тегесендә бүрек, пиджак, галстук. Амансыда Майкл Нурбек күбрәк кеше мәсәлән. Шуңа күрә Нурбек гел үзең булып кал. Без сиңа һич тә синең тышкы кыяфәтләрең турында сөйләшү өчен күрсәтелгән видео түгел. Син безгә шулай ошыйсың. Нурбек, безнең сиңа бүләгебез бар. Шулаймы? Ачып кара. Шуннан бүген минем туган көнем шикелле. Шундый видео бүләкләр һәм Нәрсә ул? Бу футболка. Футболка түгел ул. Юк, бу майка. Ура! Гел үзең булып кал. Рәхмәт, супер. Нурбек, без сине бик яратабыз. Рәхмәт сиңа килгәнең өчен. Шундый рәхәт булды синең белән. Әмма инде бийсе килә башлады, озак утырылды. Таралышык. Бүгенгә кадәр тамам, киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт сиңа бик зур. Рәхмәт сезгә. Димәк, дуслар, безнең калеп тапшыру тәмам. Менә хәзер без Нурбек янына барабыз. Нурбек. Кызлар, мин сездән Нурбекне алып торыйм. Нурбек. Нурбек, сиңа ошадымы бүгенге тапшыру? Миңа бик ошады бүгенге тапшыру, чөнки чынлап та узун һәм ихлас әңгәмә булды кебек тоелды миңа. Менә кайсы сораулар сиңа күбрәк ошады? Нинди сорау истә калды, самый истә калган? Язмыштамы күбрәк безнең әле үзебезнең кулдан. Юк, бөтен сораулар да әйбәт иде. Камил, менә сиңа тапшыру ошадымы? Шәпский булды. Шәп кызык. Гөлсем, сиңа ошадымы тапшыру? Электә мин Нурбекнең биюче икәнен белә идем, әмма
шул кадәрле кызыклы, илһамландыргыч шәхес дип белмәйдем. Шуның белән безнең калып тапшыру тәмам. Барыгызга да хуш. Пока.